Әзірлән, құдырап шығыр. Әр шимбәдә қатын шолтыр, сумкасына шише тутыра. Шишеден де яман тауыш белән мине тиргей, әрлей, құтыра. Пран-заран килә авторитет, заслуженный исем фәләннәр. Төкірдім мин синең шағирлеккә. Әгә, нишек яшей башка әдәмнәр? Дашалары үшәр-дүртәр катлы, миллионнары ята бер букша. Үзләре келіп Мерседеста йөрей, Волгалары шаба, йомышка. Безнеке дисә, алмаш кәстүм дә юк. Шул тормышмы? Фу, кит инде. Шагыйрь хатыннары була торып, шише сатып, гомер ит инде. Атнасына шулай бер мәртәбә, телен ышкындырып, иректә, шалтыр, шатыр, шутыр китереп, барып кайта хатын тагын кибеткә. Барып кайта, тагын мин гаепле, тагын мине әрләп сүз сөйләй. Бер атнага, ике атнага, бер әбәйлектә эшә алмагансың, җүнсез ди.